Тәуліктің қайырлы сағатында құрметті TMTV каналын қараушы достар. TMTV-да яңа шоу біз, һәм яңа қонақ, һәм яңа түрдегі, стильдегі деп айтайық тапшыру. Һәм бүгін бізде қонақта қайшандыр менің коллегам болған кіші, менің жақын достым, менің шақсан өзімнің фикірімше татар рэпінің эталоны болып тұрған бірден бір кіші, мен шақсан өзім шай олайым. Бізде бүгін қонақта Экс-Шакур һәм қазіргі Д-Али. Салмас күнні. Қайырлы күннер. Қайырлы күннер. Мен саған ничек мөрәҗәгать итәргә Алмазмы, Шакурмы, Далимы, Әмирханмы, кім дип бір безнең радиода эшләгәндә Важайка дип эндәшкәнем сиңа. Хәзер кім дип мөрәҗәгать итим? Бу сорауга инде еш кына җавабым бер. Ничек җайлы шулай эндәшәсең? Эфирдә эшләгәндә без инде бер-беребезгә Важайкалар дип эндәшәк. Әйдә шай калдырыйк. Дуслар буларак, бит коллегалар да буларак, сәхнә кешесе буларак, мен сиңа Важайка дип эндәшим. Тамашачы мине гафу итәр. Ялгыш, әгәр дә каршы килмәсәгез, хөрмәтле дуслар. Бер каршы килмәс. Менә мин сине шын мәгънәсендә татар рэпының эталоны итеп саныйм. Син үзең нинди фикердә? Берни дә фикердә түгел бу сорау буенча. Мин бары тик үземә ошаган мәсьәлә бит шөгыль белән шөгыльләнәм. Монда беренче урыннарда, икенче урыннарда юк. Миңа калса мин шулай уйлыйм. Нигә нәкъ менә рэп? Нигә башка сәнгать түгел? Нигә башка төр түгел? Ягъни спорт түгел анда, белмим. Балачактан бирле ошап килгән музыка юнәлеше, шуңа күрә рэптер инде. Тормыш битти сүзгәрә, мин өлгермим артыннан. Дуслар сада бер-берсен, хәл юк сулыш алырга. Күктә сүнә йолдызлар, төн гомердән озынрак. Язмыш кабат сугып йыга, әкияткә ошамаган. Әйт әле нинди төшләр, хәл булырлар инемдә. Кемнәр ярдәм кулын сузыр булсам үлем хәлемдә. Иртәнге тын һавада, киткән дуслар авазы. Һәр җырымда киестенә укыйм тормыш намазын. Мин тырышам, Ходай күрә, үзгәртергә бу дөньяны. Һәммә дөнья үзгәргәнче тизрәк алыр җанымны. Дөнья тукта, ашыкма, мин өлгермим артыңнан. Үтә еллар һәм гасырлар, йөрәктә шул уйлар. Мин ялгышамадымга, тормыш авыр мин беләм. Күзләр карый сәнгәр күккә, кичер безне. Мин үтенәм, файда гына карама. Яшьләр утта янган төсле, мин тырышам үзгәртергә бу дөньяны булган хәтле. Зинһар тукта, мин өлгермим бит артыңнан. Дөнья тукта, зинһар тукта, мин өлгермим бит артыңнан. Ясап ялгыш адымны, күрә алдым тәмукны. Димәк Ходай чыннан бар, Ходай кичер балыңны. Караңгыдан утка таба иреклеккә уйларым. Мин бу язмыш турында көнен уйладым. Аңламыйча алынды гөнаһларның яртысы. Җиргә төшкән күз яшьләрем яңгыр булып ява калсын. Ике көннәр арасы, төнге сәгать 12. Бу йокысыз төннәрдә минем җаным ирекле. Һәммә дөнья күрсәтмәс чын йөзләрен кешегә. Дөнья бик тиз үзгәрә, мин тырышам үзгәрергә. Мин тырышам елмаерга, утырып елар урынына. Һәммә көлмим бер качан, карап кеше кайгысына. Һәм мин куркам, өлгермәскә суга калып. Бу көнүдә яшәргә, уйларымда буталы. Дөнья мине сындырмас, мәңге яшәр өметем. Мин тырышам үзгәртергә бу дөньяны булган хәтле. Менә, әгәр дә син сәхнәгә китмәгән булсаң, гомумән сәхнә юлын, сәнгать юлын сайламаган булса, кем булган булыр? Менә бу шын мәгънәдә авыр сорау, чөнки
бүрене аның тиресенә кермичә аңлап булмый. Шуңа күрә ничек булган шулай булган. Менә кем булдым шул булдым инде. Нигә син татар эстрадасыннан Шакур буларак үзеңнең нәкъ менә популярлыгың пик ноктасына менеп җиткән вакытта китеп бардың. Шакур буларак югалдың. Нигә? Һәр нәрсәнең үз вакыты. Һәр нәрсәгә үз вакыты һәм кайчандыр һәр кеше үзе өчен ниндидер теге рухи байлыкларынмы, ниндидер бүтән яктан кагылган байлыкларынмы үзгәртә һәм күз карашын үзгәртә әлбәттә бу сорауларга. Менә шулай ук шулай килеп чыкты. Бик еракта идек без, үтеп китте ничә еллар, язын суга әйләнде, кышын яуган аппак карлар, буран кебек җәйлә, тузанлы юлларда, мин сагынам туган якны, су таңнар атканда, әнкәй зинһар кайгырма, мин кайтырмын берәр көнне, шатлык тулы күзләреңнән сөртермен күз яшьләреңне, әлегә мин еракта, мине әсир итте юллар, болытлардан яр сусыгы, биткә тамалар тамчылар, бу дөньяның бер бөртеге, мин көлгенә бу җиһанда, якты көннәр, кара төннәр, ел фасылы кочагында, күзнең сихри моңсулыгы, агачлардан алтын кояш Расызлык кулларында үтә яшьлек, үтә зая, идел аша күперләрдән данлы халык баласы. Мин дага татар каны, бу азатлык тамгасы. Мин кайтырмын берәр көнне, мине каршы алыр көз. Мин кайтырмын һәм сөйләрмен, бик еракта идек без. Күзләремә, урамда куя томан, уйланасы иде миңа, һәм мин каядыр ашыгам, мин гел куркам өлгермәскә, мин ышанам, кемдер көтә, мин канатсыз эчә беләм, һәммә җаным читлектә, сау булсынмы мәхәббәтем, гафу итә алмадым сине, һәммә хәтер мәңге саклар син калдырган үзләреңне, өметләнеп көтмә мине, мин синең язмышың түгел, арган күзләр төнге юлда, офыкларга тарта күңел, мин гел эзлим тынычлыкны, һәммә нәрсә ул тынычлык, без аңларбыз берәр көнне, әлегә явызлык, нәфрәт тулы йөрәкләрдә яна тәмугы сыман, мәрхәмәтле коткарыр, һәммә кемне һәм кайчан, мин ышанам якты көннәр, әле алда, мин ышанам, мин сүз бирәм җиңелмәскә, борылмаска туры юлда, берәр көнне мин кайтырмын, сагынып туган якларымны, данлы халык баласы, мин дагы татар каны. Ярар, Шакур псевдонимының аңлатмасын алайым. Шагыйрь Курбанов. Синең фамилияң Курбанов. Дали, яңа псевдонимың, яңа тәхәллүсең, ул нәрсәне аңлата? Нигә Дали? Хәр, кыскарак аңлатып карарга тырышам. Д хәрефе, Дали дигән тәсләхфүстә дигән. Тәхәллүс. Рәхмәт. Д хәрефе тәхәллүстә ул Даллас дигән кушаматны аңлата, элеклектән кичкенә чактан килгән 5 элемент дигән кинодан соң калган кушамат ул. Али инде ул Али фамилияны аңлата, беренче татар рэп берләшмәсен. Һәм шулай кушылып Даллас Али дигәнче Дали булырга булдым.
Білмейм неден башларға, елның ақырына жетіп встречалар дальний білән, декабрь үзәкі, декабрь йөрәге, декабрь үзгәрә декада. Selection шугы бос һәм биделише с дронакарым. Қабат қайдадыр, буран құшағында, горки екі йоклый, йокласын уятма, синен дәшмейсің миңа, мен қағылмайм сиңа. Һәммә йөрәк тизрәк тибә, синең қайнар сулышыңнан елмай миңа. Елмаясың килмәсә дә, мен бушлыктан туеп беттем, кешеләрдән бер туктаусыз сораулардан. Булыш миңа нишләргә, мин нишләргә үзем белмим. Шакып ябык ишекләргә, уяп мине иртә белән. Күрсәт яңа көн туганын, бир миңа көч үтергә. Буран баскан юлларымны мин тапталам бер урында, югалып калган сабый кебек. Белмим нидән башларга, елның ахырына җитеп. Yanımda бүтән сизмим, җибәрдем ди күккәнем арабызда. Декабрь хәтирә, yanımda бүтән сизмим, җибәрдем ди күккәнем арабызда. Бушлык элек иде хисләр. Слайд артыннан слайд, арттырмыйча тизлекне, төгәл маршрут сайламыйча, нидер эзләп табар өчен неон витриналар аша. Синсез тик мин күнегәм, узам шәһәр үзәгеннән, кирәкмәгән хисләр белән көтәм язны. Көтәм акылымнан шашып, элек көтә идем сине, сүзләреңә ышанып. Кара Chevrolet Cruze, шәүлә кебек юл өстеннән. 2012 ел мин терелдем, үлгәннәрдән тирә-юньнән сораулар, тик мин җавап кайтармам. Кемдер табар аларны, эзләп юллар арасында, кемдер белә ни булганын, һәммә әйтмәс белгәнен. Декабрьдә репит, синең тирән күзләрең, җыр язылып бетмәде, 100 000 чакрым җәяү. Сине эзләп табар өчен һәм югалтыр өчен, нигә дөрләп яна күперләр, утка салып күңелемне. Кара зеро, мин җиңелдем, финиш кичер мине. Yanımda түгел син, җибәрдем үкенмим, үкенмәм. Декабрь хәтирә, yanımda түгел син, җибәрдем үкенмим, үкенмәм. Yanımda бүтән сизмим, җибәрдем ди күккәнем арабызда. Декабрь хәтирә, yanımda бүтән сизмим, җибәрдем ди күккәнем арабызда. Бушлык элек иде хисләр. Менә радиода эшли башлаган вакытта без синең белән ничектер иркен генә, җиңел генә аралашып киттек. Җиңел синең белән эшләүдә рәхәте җиңел иде. Кем белән очрашсаң да, кем белән сөйләшсәң да, сине белгән кешеләрдән, синең турында негатив фикер җиткергәннәр юк. Бу синең кешеләр белән аралаша белү каян килә, кемнән бирелә? Бу тәрбиядер. Иң беренчедән бу тәрбия әти-әниләрдән килгән. Икенче яктан кешенең әлбәттә ниндидер вакыты җитә, кеше үз-үзен тәрбияли башлый. Һәм инде кычкырышып теге кешегә ниндидер тискәре мөрәҗәгать белән эндәшеп, бу беркемгә дә ниндидер мәсәбәтик файда да китерми, ниндидер плюслар да бирми. Шуңа күрә бөтен кеше белән ниндидер уртача тел табарга кирәк. Һәм инде белмим. Кычкырышмыйча яшәү үзе күңелле бит. Менә без синең белән без синең белән рәхәтләнеп, эфир вакытында китереп сугалайык, без бер-беребезгә рәхәтләндереп, бит сөйләшкән вакытта бер-беребезне кыйнап утырайык. Ләкин күпме генә сугышсак та, күпме генә кычкырсак та, без беркайчан да бер-беребезгә карата негатив фикердә булмадык. Алга да шулай дәвам итәргә ясыр. Рәхмәт. Ул төзәлгән башлар, ул җимерелгән башлар. Шәхсән үзем беләм, син бөтен сүзләреңне үзең иҗат итәсең, үзең язасың. Менә шушы булган музыкаль әсәрләрендәге сүзләренең барлыкка килүенә нәрсә сәбәпче һәм әлеге сүзләр нинди атмосферада барлыкка килә? Бу әлбәттә кичерешләр. Тормыштан килгән кичерешләр һәм минем уйлавымча, мин теге әйтәләр бит, иске мәктәп, old school рэперлары тәрбиясенә кагылам. Шуннан киләм, шул тәрбиядән тәрбияләнеп үскән дип әйтергә дөресрәге. Һәм әлбәттә рэп нәрсә ул? Рэп үзең язган сүзләр, үзең тормышыңнан язган әсәрләр. Кемдер озак кына уйлап утыра, теге нәрсә языйм икән дип, ничек матуррак языйм икән дип. Урыслар әйтә бит, без прекрас. Бу ничек бар, шулай бар. Нәрсә кичерәсең шуны? Әлбәттә.
Яхшы. Чөнки бу бит тыңлаучыңны, әгәр дә син үзеңнең кичерешләреңне язмасаң, бу бит тыңлаучыны ялганлау дигән сүз. Бу бар тик коммерция формасында гына эштә булып чыга бит. Әгәр дә син үз кичерешеңне язмыйнча, кемгәдер шигырь язу белән генә шөгыльләнсәң, бу дөрестлек түгел, бу иҗат түгел, бу бар тик акча эшләү усулы. Коммерция, чыннан да коммерция. Ярый, менә үзең иҗат итәсең, рэп бит инде ул үзе стилистикасы буенча альтернатив музыка төре. Безнең инде тапшыруда бары бүтән формат дигән Татар радиосында заманында бит икебез бергә алып бардык, без анда бик күп кенә альтернатив музыка юнәлешләрен тикшердек һәм рэпка да зур басым ясап алдык. Бу протест. Бу үзенең барлыкка килүеннән үк рокта, рэпта ул протестны белдерә. Ә син кемгә протест белдерәсең? Бу протест түгел, беркемә дә протест түгел. Башлангычы буенча үзенең барлыкка килүендә бит ул протест буларак барлыкка килгән музыка юнәлеше. Менә шулайракмы. Хәзер син бу юнәлештән инде бер, белмим, дәүләткә, җәмгыятькә карата протест белдерүне күрәсеңме? Бу белмим, һәр кеше, һәр язган кеше үзенчә ничектер үзенең протестын белдерәме яки белдермәме. Минемчә, төп мәгънәдә татар сәхнәсендә булган хәлне үзгәртү иде, төп ниятте. Һәм синең бит әле бар бер-ике җырың бар беләм, син татар эстрадасында кайбер җырчыларга катырак бәрелеп аласың анда. Бу катырак бәрелү түгел, бу шын барлыкны әйтү. Мин беркемә дә бәрелмим дә, сугылмыйм да, кем аңлады, шул аңлады. Мин беләм, бу сүзләрне ишетеп, шуннан да менә аларга язылган икәнлеген кешеләр аңлады. Мин күз салмый хит паратларга, күңел тартмый аларны тыңларга. Мин кызыкмыйм йолдызлар язмышына, кысасы килә карап кыланышларына. Алтын бар селәкмәде быел кулларыма, барыбер алырмын урлап булсын гына. Сатып алыш пышмак сал бүрекне башыңнан, әйдә инде тизрәк татар җыры башлана. Син татар эстрадасында альтернатив юнәлештән кала попсага карата синең мөнәсәбәтең? Коммерция. Бары тик. Әлбәттә классиклар бар. Әлбәттә шедеврлар бар. Әмма дә ләкин 99% коммерция. Синең уйланча яшьләрнең бөтенесе дә бары тик сәхнәгә акча эшләү өчен генә күтәрелә. Шәхсән мин беләм 99%. Мәсәлән, бу 600 җырчының 1% 6 кеше була инде, нәме? Безнең уртак дустыбызның Илдар Әхмәтов мәсәлән, менә аның турында мин алай әйтә алмыйм. Берничек тә алай әйтә алмыйм. Илдар инде ул. Илдар шуннан да талант һәм Илдарның язмышы аның тумыштан бирле көндәге сәхнәгә тоташкан булганы. Мин ничектер шулай күрәм аны. Яра, Илдар гына түгел, мин тагын шәхсән үзем шулай бер-ике кешене беләм. Яра, Без менә Илдар турында гына әйт. Бу Илдарга кичкенә генә реклама булып алды. Хөрмәтле дуслар, салкын карда утыру, азрак күченеп алыйк әле. Әйдә, сөйләшүебезне дәвам итик. Заманында без синең белән төшергән, синең белән дип әйтү дөресме, безнең бик матур команда бар иде, һәм әлеге бригада, һәм әлеге команда белән без бергәләшеп ясаган идек "Минем заманам" дигән фильм. Әйдә, менә шу фильм турында бераз гына сөйләшеп алыйк. Әлеге фильмда без инде төшерү бригадасындагы кешеләрнең бик күбесенең фикере буенча, әлеге геройның, "Минем заманам" фильмдагы геройның синең шын мәгънәсендә тормыштагы образың белән, тормыштагы Алмаз белән Әмирхан белән уртак яклары, охшашлыклары бар. Моның турында нәрсә әйтә аласың? Белмим, бу персонажны уйнавы җайлы иде. Ничектер сценарий язганда шулай ук без аны ничектер миңа ашатып яздырдыкмы? Белмим, характерыбыз шуннан да бик ошаган. Син аңлыйсыңмы, юкмы? Сөйләргә теләмәвең белән син үзеңә кыенлыклар китерәсең. Үзеңә генә түгел, Динарга да, миңа да.
Олардан қорқасың. Сен миға бұлышмасаң, мен сен нешік бұлышырға дейін. Айтыңа бір сөз! Мен сенен сұрадым мы? Роза! Һәм әлеге фильмны төшергәндә инде без бик күп эшләдек, бик күп хезмәт күрсәттек. Ярты ел тирәсе без йокламыйнча репетицияләр уздырдык бит Барс Медиа студиясендә. Һәм бик күп кеше хәзер шулай кызыксына, бик күп кеше сорый, минем заманымның дәвамы булырмы? Син менә булуын теләр идең әлеге фильмның дәвамын? Әлбәттә теләр идем, әмма режиссерыбыз әйтмешли, Дамир Барышев әйтмешли. Шуннан да моның бу фильм шықса икенче өлеше, ул дәвамы булырга тиеш түгел, ул ниндидер бүтән фильм булырга тиеш, әмма ниндидер косвенный дип әйтикмесен кагылышлары белән беренче фильмга. Беренче фильмның инде өлешләре белән дәвамын язарга, сценарийын булдырырга син җөрьәт итер идеңме? Икенче фильмның сценарийы миндә бар. Ләкин ул боевик. Ләкин ул шуннан да боевик, төп мәгънәдә боевик, тарантиновский концовка белән дип әйтикмесен. Тарантино стилендә. Әйдә фильмнарга тукталганда, менә син нинди фильмнар карарга яратасың? Күбесенчә фантастика карарга яратам. Һәм тарихи икенче бөек ватан сугышы турындагы фильмнар карарга яратам. Драмалар, мелодрамалар. Берничә драма бар, яхшы, әмма ләкин мин бу стильнең ниндидер зур фанаты дип әйтә алмыйм үземне. Мәсәлән, безнең синең белән уртак яраткан фильмыбыз бар, ул да булса «Достучаться до небес». Ул шулай драма бит, ахыры бик күңелле бетми. Менә шундый фильмнар арасыннан, әгәр дә минем заманымның беренче өлеше шундый булды. Әгәр дә икенчесе була калса, аны да драма итер идең, әллә хэппи-энд белән битерер идең. Бу инде менә хәзер ничектер төгәл җавап бирә алмыйм, чөнки безнең бригадабыз бар дип әйтик инде, әйтеп киттек. Алар белән сөйләшергә кирәк. Кайтам өйгә, атнасына 5 көн рәттән төнге 3-тә ятам йокларга, һәм уяна алмыйм иртән. Ага кичләр, машинага тула төтен, бүген, кичә, иртәгә, әйе, һәрбер көн зур тизлектә төрле уйлар керә башка. Булды, китәм сәхнәдән, ул бер нәрсә бирми миңа, һәммә энекәшләр сорый, бармы яңа җырлар, брат? Алам дәфтәремне кулга, һәм утырып язам кабат. Бу көннәр кабатланмас. Минем кыйлам, минем бәхет илем. Юк, алар безне искә алмас. Тик хәтерлә без ирекле идек. Яшь йолдызлар, йолдыз чире бик тиз яга, балык баштан чире диләр. Шулай ук бу чиракта шун кешеләр сирәк. Тик алар бар, миннән хөрмәт, монда минем кешеләрем, якыннарым, энекәшләр, интернетта хейтерлар, саный кеше гөнаһларын. Мин явызлык фәрештәсе, алар изге, мин аңладым, кабат авыр уяндым. Кичәге кич күз алдымда, кофе, шикәр һәм төтен. Әйе, минем заманнан. Юк, бу көннәр кабатланмас. Минем кыйлам, минем шатлык илем. Алар безне искә алмас. Тик хәтерләп без ирекле идек. Без үзебез килмәдек, безне вакыт сайлады. Квартал, декабрь, угро, тик бу мине туктатмады. Кокс әйләнде модага, пафос төнге клубларда. Һәм мин күрәм бу хәлне, үзәк аша узганда.
виски һәм кола, блюки рассо һәм абсент. Һәркем сайлый үзенекен, әмма алар кешенекен. Әйе, бу минем заманам, минем курыккан төшем. Әмма төшләр чынга аша, безне сынап карар өчен. 9 катлы йортларда, газапларда үтә яшьлек. Һәм мин моны күреп үскән, язмышыннан да рәхимсез. Кабат үземне юатам, барысы да яхшы булыр. Әмма ышанычым сүнә, таба алмыйча чыгу юлын. Газетада сары статья, тәхәккә журналистлар, алар акча дип үлә. Ышандырып ялганга, бар булганын күрә торып, мин уйланып карап торам. Пафос, акча һәм ялган, әйе, бу минем заманам. Бу көннәр кабатланмас, бу көннәр кабатланмас, бу көннәр кабатланмас. Алар безне искә алмас, алар безне искә алмас. Тик хәтерләбез, ирекле идек. Яшидек, әйе юләр идек. Тик барыбер яшәдек. Тик томалдан яшәп үкенмәдек. Ашынып, йөгереп багынып, басып тарих битләрендә булып һәм югалып. Дустым, без яшидек, әйе юләр идек. Юк, бу көннәр кабатланмас. Минем кыйлам, минем бәхетлем. Юк, алар безне искә алмас. Тик хәтерлә, без ирекле идек. Без ирекле идек. Бу минем заманам, минем курыккан төшем. Әмма төшләр чынга аша, безне сынап карар өчен. Минем заманам. Сәнгатьтән тыш син бит инде башка өлкәләрдә шөгыльләнәсең. Кайларда эшлисең сер булмаса? Кем булып эшлисең? Һәм синең белемең нинди? Әлегә төзелеш өлкәсендә эшлим. Капиталь ремонтлар юнәлеше буенча универсиада объектларында инженер булып эшлим. Болай тагын нәрсә белән шөгыльләнәм. Казанда безнең Европада яхшы танылган ивент дип әйтик инде. Ул да булса бои по правилам ТНА на Кубок Татнефть уза һәм шунда шулай ук бергәләп оештыручылар белән бергә эшлибез һәм үзем шунда булып, ничектер кикбоксинг белән мавыгып киттем дә, хәзер кикбоксинг белән шөгыльләнәм. Без бит инде үзебез 80нче елгы балалар, 84-85нче елларда туганнар, безнең өчен инде якын иде Жан-Клод Ван Дам, Брюс Ли, Джеки Чан, Чак Норрис. Без бит инде Сильвестр Сталлоне, Арнольд Шварценеггер фильмнарын карап үсәк, аларның инде нәкъ менә без яраткан, бала чакта яраткан бокс, анда кикбокс, карате. Син шушы спорт төрләренең берәрсе белән кызыксынганың бармы? Һәм менә әлегә бокс дип әйттең бит, һәм менә белмим, бәлки башка кикбоксинг белән, бәлки башка спорт төрләре белән шундый сугыш төрләре дип әйтик, сугыш спорт төрләре дип әйтик. Кайсылар белән шөгыльләнгәнең бар һәм әлегә стабиль рәвештә шушы тренировкалар алып барасыңмы? Булса, Бала чакта карате белән шөгыльләндем мин. Әмма ләкин аннары футбол белән, баскетбол белән мавыгып киттем дә, каратены калдырдым. Менә хәзер инде кикбоксинг белән шөгыльләнәм. Димәк инде атнага 3 мәртәбә стабиль рәвештә. Хәтта ул айтканда районда яңа спортивный комплекс төзеделәр һәм инде ринг дигән нәрсә әлбәттә анда да бар. Шатланып чын күңелдән шунда барам. Рәхәт. Димәк киләчәктә, әгәр дә син татар эстрадасыннан гомумән югалсаң һәм төзелештән гомумән китсәң, сине тән сакчысы итеп алып була икән бит. Сиңа кирәк булса әлбәттә инде. Кашандан баш тартмыйм. Теге зур артист булып китсәм, әгәр дә бик тә каты популярлашсам, теге инде фанатлар арттан бик җигереп йөри башлар, мин сиңа мөрәҗәгать итермен Алла үрсә. Шулай. Син мине сакларсың, мин сиңа акча түләрмен шуның өчен. Менә шулай дуслар, үзе рэпер.
үзе төзүче, үзе кикбоксер, үзе менә дигән кеше, тагын әлеге сыйфатларны әйткәнемчә, тагын бик күп санап була һәм әлеге кешенең Вожейканың шөгыльләре шулай ук бик күп. Менә шушындый кешеләр белән яшәү үзе бер рәхәт, шушындый кешеләр белән эшләү үзе бер рәхәт һәм шушындый кешеләр белән әңгәмә алып бару да икеләтә рәхәт. Бу шоу-биз, дуслар. Сүндердең шәмнәрне, миңа бер сүз эндәшмичә. Көзгеләргә уна тузан, буш бокаллар стәл өстендә. Өстә шаулый күршеләр, кабат савыт сабаваты. Скандал гел юк бардан туа, аны булмый тиз туктатып. Әйдә китик әле бергә, китик бергә бу көннәрдән. Ике йөрәк упканы, безне әйләндерде көлгә. Аэропорт, соңгы рейс, сине каршы алыр Мәскәү. Һәм мин калырмын Казанда, сине затып, кара безгә. Көннәр туктап калды сыман, минем өчен һәр хәлдә. Әйдә бүтән аралашмыйк, хәзер инде нәрсәгә синең өчен бар булганы уен иде ялгышмасам, минем өчен дә уен. Тик рус рулеткасы сыман, калдыр миңа сагышымны, ул бердән-бер тугры дустым. Мин яндырам күперләрне, бар булганы да янсын. Урамнарда кар ява, мин кафеда уйный джаз, сагыш бушлык күңелдә, һәм бу моңсу кышкырама. Агышларым, син минем сагышларым. Җибәр мине ул көнмичә, мин сине җибәргән сыман. Оныт минем булганымны, әгәр дә оныт алсаң, яндыр дөрләп янган утта бар булганын, үткәннәрне. Тик кайтарма зинһар кире бу салкын кышкы көннәрне. Исән бишәфәм яшьлегендә, Суза киен Кенни Уэст. Мин адаштым бу шәһәрдә, томаннарда адашкан кебек. Һәм мин хәзер генә аңлыйм, тик син минем сагышларым, минем сүнгән өметем, минем гомер агышларым. Без бер-беребезне аңламадык, юк аңларга тырышмадык. Гаеп эзләп ни мәгънә, безгә кирәк иде вакыт. Син сайладың китү юлын, һәм мин каршы килмәдем. Син бу дөрес булыр дидең, һәм мин сине җибәрдем. Бу бары тик бер эзлек, минем үткән көннәремне. Моңсу тәмамланган әсәр, калган яра хәтеремдә. Син минем бар булганым, һәм син минем шатлык илем. Югалту табышларым, син гомер агышларым, син минем сагышларым. Әлеге тапшыруны төшерүдә зур ярдәм күрсәткәннәр өчен аерым рәхмәтләребезне Стрелок спорт техник клубына белдерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Сез булмасагыз, кайчан булай атышып йөргән булыр идек әле. Рәхмәт.